Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Здравствуйте, дорогие альметьевцы. Рад вас всех приветствовать на эфире. Район башлыгы Шираттагы туры эфиринда вакцинация, волонтерлык турында сөйләде. Самый правильный прием витаминов – это, конечно же, после сдачи анализов. Витаминнар артыгын куллану онкологияга китерә. Менә шу тормышка яраклаштырырга тырыштырабыз. Өйдә бикләнеп утырмаска, кеше белән аралашырга. Әлмәттә инвалидлар декадасына багышланган өстәл теннисы буенча ярышлар узды. Бу һәм башка яңалыкларны мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. 7 декабрь 16 сагать 30 минутта район башлыгы Тимур Нугуманов үзенең Instagram аккаунтында Шираттагы туры эфирын үткәрде. Эфирның төп темалары вакцинация, волонтерлык һәм иреклеләр хәрәкәте. Эфирның икенче өлешендә эфир кунагы 5-нче гимназияның 10-нчы сыйныф укучысы, активист, будет чиста булачак экологик хәрәкәт кураторы Алишер Даминов белән безнең шәһәрдәге волонтерлык хәрәкәте, аның тарихы турында сөйләштеләр. Толырак алдагы материалда. Здравствуйте, дорогие альметьевцы. Рад вас всех приветствовать на эфире. Район башлыгы Тимур Нугуманов үз аккаунтында уздырган эфирда төп темаларның берсе тоҗлы вируска бәйле вазгыять. Тимур Нугуманов тагын бер кат вируска каршы көрәшнең нәтиҗәле ысулы вакцинация булуын искәртте. Бүген районда вакцинацияләнергә тиешле 18 яшьтән өлкәнрәк кешеләрнең гомуми саны 119 меңнән артып китте. Кемнәр әле өлгермәгән вакцинацияны калабыз хастаханәләрендә, поликлиникаларда, прививка өчен билгеләнгән махсус нокталарда эшләргә була. Район башлыгы вакцинациядән соң җитди проблемалар килеп чыккан бер генә очрак та юклыгын билгеләп үтте. Шулай ук өлкән буынны үз сәламәтлеген кайгыртырга чакырды. К сожалению, представители старшего возраста, если уж заболевают, Кызганычка каршы прививка ясатмаган өлкән яшьтәге кешеләр авырып китсә, алар бик каты авырый. Һәм без бу кешеләрне югалтабыз. Ничек кенә фаҗигале бу яңгыраса да. Әмма кызганычка каршы хәзерге вакытта бу бездәге хәл. вот в настоящее время у нас. Якшәмбе көнне халыкара ирекле ярдәмчеләр көне булды. Әлмәт районында 2020 елда барлык волонтерлык хәрәкәтләрен берләштерүче штаб төзелде. Бу штабта 8 меңнән артык кеше катнаша. Алар чынлап иреклеләр һәм волонтерлар булып торалар. То сегодня волонтеры, как правило, приходят на помощь нам с вами в самых трудных, сложных ситуациях. Бүген волонтерлар кагыйдә буларак безгә иң авыр катлаулы хәлләрдә ярдәмгә килә. Соңгы 2 ел аеруча шундый күрсәткечле булды. Чөнки коронавирус белән бәйле әйберләр булды. Непонятные сложные вещи, связанные с коронавирусом, с ограничениями и так далее, и так далее. Эфирның икенче өлешендә 5-нче гимназияның 10-нчы сыйныф укучысы, активист, будет чиста булачак экологик хәрәкәт кураторы Алишер Даминов кушылды. Ул инде 3 ел волонтер булып тора. Зеленая семерка конкурсында катнаша, шәһәр кураторы номинациясендә җиңүче була. Ел дәвамында чиста булачак экологик хәрәкәте активистлары экологик чаралар һәм акцияләр үткәрәләр. Катнашчыларның командаларын җыялар һәм аларның эшен координацияләп экологик инициативалар һәм тәкъдимнәр белән чыгыш ясыйлар. Главным достижением для меня является как раз таки это моя команда, с которой... Төп казанышым ул минем команда. Аның белән без хәрәкәтебезне актив үстерәбез. Планетабыз чистарак булсын өчен үзебездән башларга кирәк. Экологик гадәтләрне балачактан ук сеңдерергә кирәк. Хәзер бу зур популярлык һәм зур үсеш ала. И развитие добровольческого движения. Алсу Нуриева, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Галимнәр витаминнарны артыгын куллану онкологияга китерергә мөмкин дип хәбәр итә. Алар сүзләренчә, хәзерге заманда организмда витаминнарның җитмәвенә караганда артык булу ешрак ачыклана. Витаминнарны дөрес куллануны белер өчен терапевт, кардиолог Алшашак Илфанова белән очрашып сөйләштек. Кеше организмында витаминнарның күп булуы тискәре нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Труд Россия диетологы Елена Соломатина сүзләренә сылтама белән хәбәр иткәнчә, А витаминын чамадан тыш куллану онкология авыруын китереп чыгарга мөмкин. Ул антиоксидант булып тора һәм онкологиядан саклый. Аны артык куллану киресенчә онкологияга китерәчәк. Гомумән алганда бу теләсә инде витаминнарга кагыла. Чөнки аларның һәрберсе ниндидер зыян салырга мөмкин ди Соломатина. Хәзерге заманда организмда витаминнарның җитмәвенә караганда артык булуы ешрак ачыклана. Шул сәбәпле витамин препаратлары кабул итә башлаганчы табиб белән киңәшләшергә, анализлар бирергә һәм организмда витаминга ихтыяҗ булуын тикшертергә кирәк. Самый правильный прием витаминов – это, конечно же, после сдачи анализов, когда мы видим... Витаминнарны иң дөрес кабул итү анализлар тапшырганнан соң. Без дефицитны күргәч һәм нәкъ менә шушы дефицитлар буенча витаминнар айрым төркемнәрен билгелибез. Мәсәлән, Б яки хәзер бик актуаль булган Д витаминнары. Тик әгәр сез витаминнар комплексы сатып алган булсагыз, алар бергә күпкә азрак үзләштерелә икәнен белеп торыгыз. Они усваиваются намного в меньшей степени.
С витаминын күп куллану үз чиратында аллергия китереп чыгарга, хәтта бөйрәдә таш хасил итәргә дә мөмкин. Тулы күләмдә үзләштерелсен өчен алар бер-берсен тулыландырырга һәм көчәйтергә тиеш. Например, такие витамины, как витамин D, А и Е мы не смешиваем. Витамин D кебек витаминнарны без А һәм Е витамины белән кушмыйбыз, чөнки алар көндәш булырга мөмкин. Витамин D аерым, А һәм Е витамины аерым. Шулай ук бергә чыгарыла торган B витаминнары төркемнәре аерым кабул ителергә тиеш. Мәсәлән, B1 витамины B12 витаминыннан аерым. B1 раздельно от витамина B12. Алсунуриева, Илдар Гимаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Инвалидлар декадасы кысаларында мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен Яршалы шәһәренең Калейдоскоп театры артистлары тарафыннан юл хәрәкәте иминлеге буенча театральләштерелгән тамаша оештырылды. 19 номерлы мәктәпнең сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре шикләнгән укучылар бик теләп юл кагыйдәләре һәр кемгә тиешле дигән спектакль карадылар. Артистлар белән аралаштылар һәм юл йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрен ныгыттылар. Артистларга рәхмәт хаты тапшырылды. Татарстанлылар яңа ел бүләкләренең сыйфаты турында сораулар белән кайнар линияга мөрәҗәгать итә алалар. Анда яңа ел бәйрәмнәре алдыннан кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең Татарстан идарәсе халыкка балалар киеме, уенчыклар, яңа ел товарлары, балалар туклануы сыйфаты һәм куркынычсызлыгы мәсьәләләре, шулай ук әлеге товарларга карата гамәлдәге норматив гигиена таләпләре буенча консультациялар үткәрәчәк. 6 декабрьдән 17 декабрьгә кадәр кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең бердәм консультация үзәгендә 800-555-49-43 телефоны буенча шалтыратулар кабул ителә. Шулай ук үз сорауларыгызны кулланучылар өчен консультация үзәгенең кайнар линиясына 8-843-221-9016 номеры буенча ел һәм бәйрәм көннәреннән тыш көн саен 9 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр бирергә мөмкин. Ознакай районында түгәрәк даталар ишле гаиләләрдә туган сабыйларны тудыру йортыннан якыннарына тантаналы төстә тапшырып узату матур гадәткә әверелде. Шундый тантаналарның берсе Әхмәдулловлар гаиләсе хөрмәтенә үтте. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Гаилә ул һәркемнең таяныр ноктасы, җылы учагы. Гаилә бәхетен ир белән хатын бергә булдыра, ә балалар аны тулыландыра. Бүгенге көндә Илнур һәм Гөлнур гаиләсендә 4нче сабый, аларның кечкенә уллары туды. Әхмәдуловларның гаилә шатлыгын уртаклашырга иң якыннары район җитәкчелеге хезмәттәшләр җыйналган иде. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин да бәхетле әти-әнигә иң изге теләкләрен җиткерде, бүләк тапшырды. Шундый тәртипле, акыллы бала булып, ширләмичә үссен. Шундый бәхетле гаиләдә үсәргә язсын. Монда инде әти-әниләр бигрәк тә шатлана, шулай бит инде анык бит инде тагын да якынрак була. Табибларыбызга рәхмәт. Социаль мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев районда сабыйлар саны арту бик сөенечле күренеш. Балалар безнең киләчәгебез диде. Менә безнең инде шушы әниләр көнендә үзебезнең районыбызда 3 бала, 3 сабый дөньяга килде. Менә бүген шуларның берсе инде безнең инде матур бәйрәмчә инде biz аларны өйләренә кайтарабыз. Илнур белән Гөлнурның 3 уллары һәм 1 кызлары бар. Гаиләләре тату, балалар төрле түгәрәкләргә йөриләр, спортны яраталар. Илнур Татнефть компаниясында әйдәр инженер булып эшли. 4нче балабыз туды. Район исемне без аны бик көткән идек. Чөнки мин гаиләдә бер үзем үстем. Шуңа күрә минем ничектер теге балалар яратам диләр бит инде. Балалар да яратам, мен өйдә гөр килү үзе бер шатлык. Бөтенесе сине ул балага. Бош табиб Илдар Шихапов, Илнур белән Гөлнурның коллегалары, әниләр көнендә дөньяга авыз салган районның апа-абыйлары, әби-бабайларына изге теләкләрен ирештерделәр, бүләкләр тапшырдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда шул матурлыкны миңа бик нык ошый бөтен әйбер. Афәрин Әлмәт конкурсының гала-концерты үтте. Подошли около 20 спортсменов наших. Калабызда сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр шашка уйнауда көч сынаша. То есть очень много городов, соответственно, и наши школы города Альметьевск. Мирас балаларны ярышка җыйды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Әлмәт талантлары белән данлыклы. Алар нефть башкаласын Татарстаннан читтә дә таныталар. Исемнәре әлегә билгеле булганнары да, булмаганнары да шиксез. Соңгыларын барлау максатыннан Афәрин Әлмәт дигән яңа конкурс оештырылды. Жюри 3 көн дәвамында иң яхшыларны билгеләде. Гала-концертта хәбәрчебез Фирая Юнусова да булып кайтты.
Әлмәттә балалар һәм яшүсмерләр арасында оештырылган Браво Альметьевск бәйгесе беренче тапкыр старт алды. Конкурс Татнефть Хария фонды Рухият программасы һәм шәһәр ярдәме белән оештырылды. Браво Альметьевск дигән конкурс Әлмәттә беренче тапкыр оештырылган. Рәхмәт оештыручыларга. Бик матур, бик күңелле балалар инде. Минем буенча булай биеп, бу коронавирусны без бетерәчәкбез. Безнең елмаюлар, безнең күңелле биюләр, ул белмим инде, улдару кебек кешеләргә. Бу безнең конкурс, яңа конкурс Браво Альметьевск нык эштәлекле булган, ичендә эштәлекле зур уңышларга бирә торган конкурс. Шуңа күрә безнең балаларыбызга зур уңышлар яулар өчен Әлмәт шәһәрендә хәтта Мәскәү уровене буларак нәкъ шундый бездә уровень. Бәйгедә 5 яшьтән алып 17 яшькә кадәр балалар һәм яшүсмерләр, шулай ук 18 яшьтән алып 25 яшькә кадәр яшьләр вокал, хореография һәм театр иҗаты жанрында катнашты. Алар Нефтче мәдәният йорты сәхнәсендә 3 көн буе чыгыш ясады. Конкурста күп итеп катнашабыз. Бу конкурслар безгә алга этәргеч бирә. Безне үстерә. Яңа үрләр яулыйбыз. Конкурста мин үземне сынап карыйм. Һәм оештыручыларга бик зур рәхмәт. Яшь талантлар шушындый бәйгеләрдә катнашып кына калмыйлар, үзләренә яңа дуслар да табалар. Алар арасында Яңа Кәшер авылы, Әлмәтнең беренче музыка мәктәбе филиалыннан Милли бизәкләр исемле кашыкчылар ансамбле дуслар табып, шәһәребезгә хозурланырга да өлгергәннәр. Мин яңа дуслар табам. Яхшылык бирә ул миңа, матурлык бирә ул. Шул матурлыкны миңа бик нык ошый бүтән әйбер. Конкурс лауреатлары, жюри әгъзалары һәм проектның координаторлары карары буенча эстрада сәнгатенең Созвездие Йолдызов 2022-12 Ачык Республика телевизион яшьләр фестиваленең зона сайлап алу турына үтә алачак. Конкурста катнашып лауреат исеме алган һәм жюри тарафыннан лаек дип табылган иҗат коллективлары Сандугач Сайрар Илем балалар һәм яшүсмерләр иҗаты төбәк ара фестиваленең финалына узу мөмкинлеге ала. Фирай Юнусов, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты өчен Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә креатив шаналар фестивале узачак. 6 январда 11 сәгатьтә әлмәтләрне һәм шәһәр кунакларын шана бәйгесенә чакыралар. Фестиваль гадәттәгечә Нефтчеләр мәйданында узачак. Шулай ук теләге булган һәркем конкурста катнашу өчен 20 декабрьгә кадәр гариза җибәрә ала. Моның өчен конкурсса 2022 @mail.ru почта адресына исем-фамилиягезне, телефон номерыгызны һәм шәһәрегезне күрсәтергә кирәк. Фестиваль шулай ук Татарстанның башка шәһәрләрендә дә узачак. Ул 4 январда старт ала. Әлмәт районында 11 мең тирәсе инвалид яши, шуларның 1000нән артыгы бала чактан инвалидлар. 783 инвалид бала даими игътибар һәм ярдәмгә мохтаҗ. Инвалидлар декадасы кысаларында Нефть шәһәрендә мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен бай программа оештырылды. Декаданы фестиваль ачып җибәрде. Шулай ук иҗади эшләр күргәзмәсе, төрле конкурслар һәм ярышлар барачак. Аның барышында мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә ярдәм күрсәтелү дәвам итә. Фестивальның кунагы була алмаганнар да игътибардан читтә калмаган. Декада инвалидов, она призвана в первую очередь не только для того, чтобы... Менә бу инвалидлар декадасы беренче чиратта нинди дә булса чаралар, тантаналы концертлар һәм башкалар үткәрү өчен генә түгел. Ул гадәти тормышта инвалидлар очраша торган проблемалар турында тагын бер кат искә төшерү өчен эшләнгән. Һәм без дә хакимият ягыннан эш алып барабыз. Со стороны администрации города тоже сегодня ведем работу. Теманы дәвам итеп, инвалидлар декадасы кысаларында Мирас спорт комплексында мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр арасында стөл теннисы буенча ярышлар узды. Анда 18 яшьтән һәм аннан өлкәнрәк спортчылар катнашты. Мондый дәрәҗәдәге һәр чара зур әһәмияткә ия. Барыннан да элек бу адаптация, социализация һәм физик үсештә ярдәм. Паралимпия спортын үстерү һәм популярлаштыру, актив һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм әлбәттә инде аралашу шатлыгы, үз осталыгын, җитезлеген, ракетканы белү сәләтен күрсәтү мөмкинлеге. Стөл теннисы кулларның хәрәкәтчәнлеген, вак моторикасын үстерә, беләзек мускулларын ныгыта, күзләргә дә бик файдалы. Сегодня мы проводим в рамках декадника инвалидов настольный теннис. Среди
Инвалидлар декадасы кысаларында күрүү, ишитүү, гомумий интеллектуаль аурулар арасында үстел теннисы боюнча ярышлар уздырабыз. Общее заболевание – это интеллектуальное нарушение. Алексей Гордеев үстел теннисы белән 6 яшьтән шөгыльләнә. Әтисе республика буенча оешмалар арасында беренче урыннар ала торган була. Өйдәге ракетка туп булгач, абыйсы белән бәләкәйдән уйный. Здесь вот в прошлом году участвовал в соревнованиях в декабре. Между соревнованиями участвовал в бассейне, плаваю, в общем, участвовал в соревнованиях по плаванию. Яңадан тудым кебек. А движение – жизнь, как известно. И вот при помощи спорта я как заново родился. Илнур Мустафинга 30 яшь. Күзе белән 3-нче группа инвалид бик теләп чаңгы теннис ярышларында катнаша. Менә шу тормышка яраклаштырырга тырыштырабыз. Өйдә бикләнеп утырмаска, кеше белән аралашырга, сукырмысың, саңгыраумысың, оксакмысың. Алар берсе дә гарип кеше түгел. Алар безнең шикелле нормальный кешеләр. Аларга аралашырга кирәк, аларга ихтирам кирәк. Юлда узганда хөрмәт итеп, ярдәм кирәк булганда кулыңны сузарга кирәк. Бу көнне җиңелүчеләр булмады. Һәр катнашучы медальләр һәм грамоталар белән бүләкләнде. Шулай ук Мирас комплексында шашка һәм шахмат буенча да ярышлар оештырылган иде. Аны оештыруны Әлмәт районы физик культура, спорт һәм туризм идарәсе һәм Мирас спорт комплексы үз өстенә алды. Интеллектуаль ярышларда 7 яшьтән 70 яшькә кадәрге спортчылар катнашты. Аның белән спорт инструкторы Василий Архипов җитәкчелек итте. Участвовали такие категории заболеваний: зрение. Күз, ишетү һәм гомуми авырулар булган кешеләр, Әлмәтнең 20 спортчысы катнашты. Подошли около 20 спортсменов наших города Альметьевска. Үз көндәшләре белән көч сынашып, ярышларда катнашучылар шашка һәм шахмат уеннарының төрле булуын һәм беренче караштан ук үз-үзеңне тоту, логикада ярыш булуын, шулай ук вакыйгалар үсешен үз-үзең һәм көндәшең өчен исәпли белүен күрсәтте. Уен гомумән алганда дустанә килеп чыкты. Көндәшлек рухына карамастан катнашучылар тактика һәм стратегия белән уртаклаштылар. Нәтиҗәләр ясаганнан соң җиңүчеләр грамоталар һәм медальләр белән бүләкләнде. Мирас спорт комплексының туган көненә багышланган чаралар дәвам итә. Кичә Мирас кубогы ярышлары турында сөйләсәк, бүген сүз кроль белән йөзү көне турында. Ярышлар башланганчы йөзүчеләрне Әлмәтнең йөзү федерациясының башкарма директоры Ринат Шайхаттаров, баш тренеры Олег Шевченко, Мирас комплексы директорының спорт эшләре буенча урынбасары Никита Певцов һәм ярышның баш хакимдары Илдар Шәвәлиев сәламләде. Катнашучыларга тиз минутлар җиңел су теләгәннән соң ярыш башланды. Һәркем иң яхшы вакыт һәм техника күрсәтергә тырышты. Участников у нас в районе 200 участников. 200 тирәсе бала катнаша, алар республикабызның төрле шәһәрләреннән. Бугульма, Лениногорск, то есть очень много городов, соответственно, и наши школы города Альметьевск. Спорт чарасында 12 команда катнашты. 6-9 яшьлек спортчылар кроль белән 50 һәм 100 метр йөзде. Ял көне булуга карамастан төрле шәһәрләрдән җыелган әти-әниләр балалары өчен җан атырга килгән. Тамашачылар арасында Ильяс Гызаиров та, Баулы муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе 2012-2013 елгы Баулы командасы өчен җан атырга килгән. Әлеге командада 2 ел шөгыльләнүче кызы да бар. Скоро будет заплыв, сердце уже как у зайца уже дрожит, поэтому, как говорится, переживаю. Беренче ярышлар түгел, Әлмәттә икенче тапкыр. Озакламый кыз йөзәчәк, кайгырам. Командабыз нинди дәрәҗәдә икәнне күрәсем килә. Моңа кадәр беренче эшлеккә кермәгән идек. Уровень достиг, потому что в прошлый раз, по-моему, мы заняли 6-е место. Время улучшается и хочется посмотреть, какой результат. Кем өчендер әлеге ярышлар беренче, кемнеңдер баласы 3нче ел шөгыльләнә. Мы приехали с командой города Октябрьского, Башкирии. Без командабыз белән Октябрьскидан килдек, Башкортстан. Бүген улым беренче тапкыр йөзә. Метров, классный бассейн у вас, много народу. У меня ребенок уже проплыл, так что уже спокойно, а так, конечно, немножко без голоса дома будем, наверное. Ой, ну супер, болеем за своих. Калабызда йөзүгә зур игътибар бирелү, аны үстерү нәтиҗә бирми калмый. Шәһәребездә йөзү иң популяр спорт төрләренең берсе. Бассейннарда шөгыльләнергә теләүчеләр дә бар. Әлмәттә йөзү 2017 елдан үстерелә. Ул вакытта нибары 340 тирәсе бала булса, бүген Әлмәттә 2400 спортсмен йөзү белән шөгыльләнә. Татарстан Республикасы Йөзү Федерациясе вице-президенты сүзләренчә, Әлмәттә йөзүне үстерүдә нефтьчеләр нык ярдәм итә. Шөгыльләнергә мөмкинлекләр бар икән, нәтиҗәләр дә көттерми. Есть успехи лично наших спортсменов, 2 участника, 2 спортсмена нашей федерации. Безнең спортчыларның яхшы нәтиҗәләре бар. Безнең федерациянең 2 спортчысы узган Олимпия уеннарында катнашты. Берсе үсмерләр арасында 2 тапкыр Европа чемпионы булды. Берсе халыкара класслы спорт мастеры нормативын үтәде. И один из спортсменов выполнил норматив мастера спорта международного класса.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Дина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.